Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кымсагыты тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актрисасы Рузия Мотыйгуллина. Рузия ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Әлки районы, Олы Әлки, Югары Әлки авылындагы bir гаиләдән ике халык артисты. Исламия Махмутова һәм Рузия Мотыйгуллина. Апалы сеңелле. Менә инде Исламия апагыз сәхнә юлыннан киткәннән соң төпчек кызлары Рузия өйгә кайтып, мин театр училищесына укырга кирдем дип әйткән сүзләрен әти-әниегез ничек кабул итте икән? Безнең әти дә, әни дә сәнгатьне бик ярата торган кешеләр иде. Әти бик матур җырланга күрә ул шатланды. Ә менә әнинең әйтеп куйган сүзе булды. Әгәр дә син зуррак уку йортына кергән булсаң, кызым, мин сине әлбәттә колагыңнан тотып алтынга чумдырыр идем, ни өчен әйткәндер ул вакытта. Чөнки безнең әни бик ярата иде менә шигырьләр сөйләргә. Менә ул бала чактан укыганнар алар гарәп хәрфендә гарәпчә укый белә иде. Аннан соң латин шрифт кергән. Аннары урыстан кергән. Һәрберсен өйрәнгән һәм мин аны әнине укымышлы кеше булыр дип уйлыйдым. Чөнки бик фикер йөртә торган кеше иде, басынтын гына сөйләшә иде, акырышмыйча, даулашмыйча, гайбәт сөйләгәнне яратмый иде. Бер вакытта да керәп берәр сүз әйтсә, ул хатын-кызларны бик тиз туктата иде. Чөнки аның энеләре дә, менә әнинең энеләре укытучы булган. Шушы 20 әни 10-нчы елгы булса, ул 14-нчы елгыдыр инде. Колхоздашу вакытында безнең якта Рәҗәп дигән бер зур гына авыл бар. Шушында барып укыган ул. Анда атналар буе торганмы инде, айлар буе торганмы, ачлык ул вакытта. Менә кеше шул кадәр алдына куйган максатын шул вакытта теләсә булдыра ала икән, чыннан да. Менә шуңа күрә инде әлбәттә, әнине инде беренче тапкыр мин эшем белән таныштыргач, бик шатланды. Ул Аккалфакны килеште, Аккалфакны спектакль бара иде. Шушыннан соң мин утырам залда әтиң белән әтиң мөкиббән киткән инде сиңа карап И шушыннан соң мин уйлап утырам кирәк бит минем кызым академия театрында зур роль башкара һәм дияр рольдән дип әйтеп шатландым менә әнинең шушы беренче тапкыр ризалык бирүе булды, шулай сөйләште минем белән. Һәр хәлдә бит инде менә балачак ул һәркемнең күңелендә ниндидер якты истәлекләр белән кала. Хәтта балачагы ниндидер авыр, катлаулы, буталчык чорларга килгән кешеләр дә үзләренең яшьлек балачакларында ниндидер бер яктылык күрәләр, аны сагынып искә алалар. Шулай менә сезнең балачак һәм яшүсмер вакыт авылдагы нинди хисләр белән истә калды ул сездә? Минем бик матур хисләр белән калды. Менә шушы балачагымның матурлык хисләре мине хәзергә хәтле озата бара. Менә мин кайвакытны әйтәм, бер генә көнгә булса да шушы балачагыма кайтсам иде дә, бөтен гаиләбез сөйләшеп, утырсак иде шатланышып. Без бит инде 50-нчы елгы балалар, 50-нчы елда сугыштан соң әйбәт кенә авылда тормышлар матурая башлаган чаклар. Менә безгә хәтле зарланалар, менә аш булдык, ашарга булмады дип зарланалар, без аларны күрмәдек. Бәхетебезгә каршы безнең әтибез сугыштан исән-сау кайткан. Шуңа күрә мин бернинди авырлык күрмәдем. Без балалар, мин кичкенә булганга күрә, без һәр вакыт без уйнау безнең белән. Безнең кырга чыгып китү, урманга китү, җиләк җыю. Бик күп иде инде бала, су кыйну хисләре калган. Мин үземне белгәннән бирле су кыйнам, суда йөзәм мин. Әмма әле дә дәвам итә. Әле дә дәвам итә, мин яратам. Мин балык үзем
Бәлки шуңа күрә яратамын, мен хәзергегә кадәр су кыйнап йөрим. Шушыннан соң менә әтиләр, әниләрнең төпчек балалары булганга миңа эш эләккәнгә күрә миңа уйнау, су кыйну, әти атта эшли, ат белән кайтайы, баштан Исламия пашауып киләй ат белән, аннары Исламия пашапкач, әни шәвәле мин шапмаска дип, атта да шабайдым. Менә шушы матур хисләрем ис китәрлек калды. Минем хәзергә дә Аллага шөкер, ләкин бала чактан да матур хисләр юк. Менә сезнең балачактан бер шаккатмалы фактны искә алып үтәсем килә. Әле сез туганчы әти-әниегез сезнең заимга 50 мең сум акча аткан булганнар. Бу авыл җирлегендә бу бит инде ничектер шаккатмалы хәл. 50 мең сум, ялгышмасам, әле Совет чорында менә бер Жигули машинасы ул 5 мең сум тирәсе тора торган. Димәк, сез авылның ул вакыттагы миллионер булдыгыз микән дип уйлыйм. Менә сугыштан ул 46-нчы елны атканнар, әти безнең 43-тә кайткан сугышта. Шушыннан соң әни әйтә, әти әйтә, капчык белән дә киттек, акчаны тиеп Казанга ди. Әти безнең шаяртып, юмор белән сөйләшергә яратайы, ул арыш капчыгы дип сөйләде, ул арыш капчыгы булмандыр инде һәр хәлдә. Шушыннан соң бардык, Казанда бер әйбер юк ди. Алып кайттым ди, гармон, алып абыема, аккордеон алып кайткан, мотоцикл алып кайткан, и тимер карават, бер нәрсә юк ди, сатып алырга. Безнең әни тегүче булган гомер буе. Әни әйтә, безнең ди, хәтта ди тигәргә әйбер дә булмады, алып кайта алмадык ди. Шуннан соң бурычка биреп тордык ди, сугыштан соң иләр садылар бит инде ди. Ул ди берничә кешедән бурычка кайтмады инде ди. Шушы әйтеп, ул бит биргәндә бик күп басылып калган күрәмсең инде, хөкүмәт бит 50 меңне тоттырмый инде. Шушылай әйтеп, аннан моннан ис алганнар инде. Әлбәттә, ис алганнар шул сугыштан соң ерактан барып ди, ашарга инде нәрсәләрдер әзерли алдым шушы акчага ди, сатып алгаладым ди, кешеләрне сыйладым ди. Шушы йортта мин туганмын. Ул бик зор мотор йорт иде инде, акчалары булгач зорракны салганнардыр инде. Менә шулай әйтеп китеп барган инде ул акча. Бер цитата китереп үтәсем килә, авылга бәйле булгачыннан инде. Авылыма кайтам һәм моңсуланып, сагышланып калам. Авыр уйларга бирелмәс өчен тизрәк китәсем килә. Димәк, бүгенге авыл сезнең инде балачак изләрен хәтерләтми сакламыймы, ничек бу? Асия Юсупованың бик матур җыры бар бит. Кычытканнар һаман шул икән. Менә шушы кычытканнарны карап йөрим. Елганы карыйм. Без кыйынып үскән елганың төбе юк дип әйтә торганнар иде, ләкин аның да төбе барлыкка килде, бетте, бер мәлне күренә. Хәзер аяк белән атлап кына чыгып була, бик кызганыч. Ул шушыннан соң тирәк күршеләрем юк, дусларым юк, бик күбесе үлгән. Минем хәзер беркем калмады авылда, мин бары тик зияратка барам. Анда минем бик күп дусларым ята, бабаларым, әбиләрем, энем ята, бик яшьлек киткән энем, и апам, әтием, әнием. Әлбәттә, миңа бик моңсу, минем тизрәк китеп буларны онытасым килә еракка. Шуңа күрә мине хәзер авыл тотмый дип әйтер идем. Мин күңелем белән һәр вакыт авыл баласы. Дисез шулай да име? Менә шундый гыйбарә дә бар бит әле, ялгышмасам аны кайсыдыр язучы да әйткән булса кирәк. Хәзер инде мин түгел генә әйтә алмыйм кем әйткәнен. Без авылдан китсәк тә авыллык бездән китмәде. Менә мин авыл баласы һәм авыллык төшенчәсе. Сезнең өчен алар тәңгәлме, аерыламы менә? Мин үземне һәр вакыт авыл баласы дим. Мин бер вакытта да шәһәр баласы түгел, мин бит шәһәр баласы түгел. Мин үземне кырда, болында аунап үскән авыл баласы, мин аны һич онытасым юк. Мин күңелем белән, мин һәр вакыт авыл яклы, авыл турында берәр сүз әйтсәләр, мин яклап чыгам. Чөнки мин авылның нинди икәнлеген беләм, нинди бик зур хезмәт итә торган кешеләрне беләм мин.
Шуңа күрә авылда бары тик мин хәзер хезмәтне ярата торган уңган кешеләр генә калды дип уйлыйм. Чыннан да менә кызганыч хәзер авыл битеп бара. Берсеннән берсе менә балалар юк хәзер. Бит бик күп талантлар авылдан чыга бит. Уйлап карасак, шәһәр балалары үпкәләмәсен. Мин аларга һәр вакыт әйтәм, сез асфальт балалары дип әйтүчән мин аларга. Мин табигатьтә алар теге авылныга бер сүз әйтсәләр, авылга тимәгез. Авылдан чыга талантлы кешеләр. Менә сез карагыз, драматурглар, шагыйрьләр, бөтенесе авылдан бит. Хәтта хуҗаларыбыз да бит. Авыл егетләре бит. Менә шушы, менә кызганычка каршы гаиләдә хәзер 2 бала табалар. 3 бала табалар. Әгәр дә менә ул 2 баладан нәрсә килеп чыга ата-ананың? Безнең бит әниләр, әтиләр 12шәр бала тапканнар. Унар, һәрбер йортта унар бала тора иде. Менә ярый, әтибез исән-сау кайткан. Әгәр дә әтибез исән-сау кайтмаган булса, әнибез 3 бала белән калган булыр иде. Без Исламия апа белән булмас идек. Театралары югалтыр иде Исламия белән Рузияны, татар халкы югалтыр иде. Менә шушы бер Сезнең студентларга кайтыйк әле. Әйе. Театр училищесын тәмамлаганда курс эше буларак сез Таҗи Гыйззәтнең Ташкыннар пьесасын сәхнәләштерәсез, шулай бит инде. Студентлар куяны. Һәм сезнең курс җитәкчегез режиссер Марсель Сәлимҗанов. Әлеге спектакльдә сез инде төп рольләрнең берсен башкаргансыз Ташкыннарда. Һәм Марсель абыйның шунда шул вакытта әйткән сүзе булган, менә әлеге курста кызлар төркеме, кызлар артистларыбыз көчлерәк дип әйткән булган. Менә шуннан да шулай булдымы, һәм ул аны нәрсәгә таянып әйтте дип уйлыйсыз? Менә бит ул вакытта бит без яшь. Әйе. Без үзебезнең талантлымы, талантсыз икәнлеген безне белмибез. Ләкин менә Марсель абый 2нче курста мине нәркәс спектакльне алгач, мин нәрсәдер итеп куйдым. Бәлки миндә бардыр дип. Кеше бит үзен үзе белмәй. Шуңа күрә ул белергә тиеш тә түгел. Кеше үзен үзе талантлы дия башласа, кешедә авыру башлана. Йылдыз авыру белән авырый башлый. Шуңа күрә чыннан да кызларыбыз көчле иде. Гомумән группабыз көчле иде. Кызганычка каршы анда Ленинградта егетләр кайтып төштеләр. Гел егетләр, Илдус Әхмәтҗанов, Шамил Бариевлар. Шуңа күрә безнең егетләрне алырга урын булмады. Әтигендә Марсель абый Ленинградтан кайткан кызларны алмады. Безне тоткан инде, чыннан да мин хәзер менә күп кенә озак еллар эшләгәч, әйтә алам, үзем турында әйтмим, әйтә алмыйм, чөнки мин үземне бер вакытта күргәнем юк. Хәтта мин карасам берәр җирдән, телевизордан мендидән карасам, мин аны үземне яратмыйм. Эшләнеп бетмәгән эш дип карыйм мин һәр вакыт. Менә сез Алсу талантсызмы? Нинди йылдыз? Зөлфия Зарипова, Фирая Акберова. Искитәрлек бит. Соңыннан Марсель абый алды Әлмәттән Идрисне Масхудовны. Искитәрлек талантлы иде. Ул менә хәзерге вакытта Әлдермештән Әлмәндәрдә Әлмәндәр бабайны уйный торган артист иде. Кызганычка каршы тиз арада безнең яшь килеш арабыздан китеп барды. Нариман Гарифуллин бар иде, менә ахыр заман Зөлфия белән уйныйлар анда искитәрлек бүлләрне. Аларны карап тойгысыз. Дусилебез бар иде. Нариманыбыз исән, Аллага шөкер, Дусилебез арабыздан китте. Дамировыз, Сиразиев. Нинди зур талантка ия иде. Әлбәттә, аның Шиләбедән укыганда телләре татар теленә әйләнеп бетмәйде. Бит нинди әйбәт режиссер булды, искитәрлек. Әйе. Менә сез әйтеп киттегез, Марсель Сәлимҗанов мине рольгә чакырды дип, 2нче курста укыган вакытта ук Нәркәс спектаклендә баш роль, Нәркәс роленә мин чыннан да менә уйлап куям, шаккатам. Бу очракта Марсель абыйның ничектер менә бер яктан тәвәккәллеге дип тә аңлыйм мин аны, әйеме? Әле укучы гына баланы, әйтергә кирәк, авылдан килгән баланы иң зур театрда төп рольгә билгеләү. Ул заманда. Ул заманда ул нәрсәгә таянды микән? Һәм сез ризалык бирер алдында ниндидер бер икеләнү, уйлану булдымы? Чөнки
ничек инде әле мин студент бала килеп төп рольне башкара алырмын микән дигән шикләнүләр менә шундый. Ул ризалык бирдемме дип әйтә алмыйм мин. Алалар икән инде шатланып, башыңны бәрә-бәрә шатланып рәхмәт әйтергә тиешсең. Шуннан да бик куркып калдым. Ул вакытта бит без театрга килә идек. Менә анда безнең өчен ул артистлар аны әйтеп бетергесез йолдызлар иде безнең өчен. Бу җитмәслек. Кая буйгынамысың анда? И шушылар арасына мине ала Марселя мине. Шушыннан соң мин нишләргә дә белмим. Кайттым, апага әйттем. Апа шатланды инде. Апа, мин анда барырга да куркам. Мин аларга әйтергә, аралашырга, исәнләшергә дә куркам. Ничек мин анда ис китерлек курку булды, әлбәттә, ис китерлек. Укый башлагач инде менә беренче тапкыр утырттылар безне. Миңа укытырга кушалар. Укырга кушалар миңа. Мин инде хәзер укыйм, матур иттереп укыйм инде тырышам. Теге мондай гына укырга кирәк бит әле, име? Юк, мин әзрәк артистларны шаккатырасым килгәнме, белмим инде. Артык тырышып инде. Шундый матур иттереп укыйм. Ирек абый шушында янымда утыра. Русия, матур гына, әкрен генә укы. Ни генә укы, алай итмә. Үз сүзең белән генә укы. Ирек абыйны белә идем. Мин чөнки ул Кишмә театрда эшләгән иде. Ул Ислам апа белән безгә кайтканы бар иде, гастроль вакытында. Шуңа күрә мин инде бигрәк тә аның янына утырдым тизрәк. Ниндидер үземә бер таяныш итеп утырдым инде. Шуннан соң ярар укып чыктым инде, белмим ничек укыганымны, нәрсә укыганымны хәтерләмим инде. Шуннан соң әлбәттә Фатима апа Илскияларга хат бар бит әле шушында. Алардан ул Фатима апаның күзләре аның бер карасаң, үләсең син аның күзләренә карап, ис китерлек ялтырап торган, кап-кара ниндидер матур итеп карый, усал итеп карый дип уйлыйдык, ис китерлек. Шуннан соң килеп инде артымдан шәбәкләде дә, телең чиста икән диде. Башка бер сүз әйтмәде. Менә шушында инде әлбәттә репетиция вакытлары бик авыр булды инде. Сезнең инде беренче ширканчык шушы булган. Ширканчык кынамаса инде бу минем өчен инде. Сугашымы? Бу бөтенләй әйтеп бетергесез. Әйтеп бетергесез. Менә Рузия ханым, һәрбер артистның бит бар бу үсеш баскычлары була. Теге беренче адымнар, беренче уңышлар дип әйтик, уңышсызлыклар белән бергә үрелеп бара. Менә сез үзегезне инде актер буларак сәхнәдә шын шаныш белән хуҗа булып дип әйтик үзегезнең ролегезгә. Менә шундый хисләр алар кайчан барлыкка килде? Алар узак көттердеме, иртә килдеме? Менә сизеләме ул, менә инде шанып уйнау дип әйтик сәхнәдә. Менә шанып уйнау дигән әйбер дөрес түгел ул. Дөрес түгел. Мин хәзерге хакыйкатьле шанмыйм. Менә бу әйберне эшли алдым микән мин дим. Менә һәрбер эшемне тикшерәм. Менә тикшерәм, име бу булып чыкты микән дип. Ул вакытта кая, ул вакытта курка идек. Ул бит әле спектакльне алалар кабул итеп, шушында худсовет име, и шундый утыртып безне менә моны уйный алмадың, моны ни шундый анализ бар инде. Анализ бирәләр, аңа ул экзамен бирүгә караганда да авыррак иде. Менә сдача дип аталабыз инде, ул баштан тамашачыдан башка гына уйныйбыз. Шуңа бара идем мин, ашый да алмыйм, эчә дә алмыйм, кылтыру, эчтәге кылтыру, нәрсә әйтерләр дә, нәрсә яратырлар. Сәнгать ул бик җиңел әйбер түгел, чыктым да уйнадым гына түгел. Аның өстендә кат-кат, әлбәттә, Марселя режиссер булса, ниндидер ышаныч була иде. Аның бит әле бар яшь режиссерлары. Сине аңламый, куя торган әйберне дә аңлап бетерми, сиңа бирми, эшләми, үзең генә эшлисең, нәрсә эшли аласың. Анысы да бар, менә анысы бигрәк тә куркыныч, бик күп эшләргә туры килде. Алайда, Марселя абыйда вакытында ышаныч бар иде, әлбәттә инде. Ышаныч инде һәрбер нигә ул чакта инде бар, шулай килеп Шәүкәт абыйлар да әйткәне бар. Сиңелем әйбәт булды дип әйтүч, менә Шәүкәт абый әйткәне бигрәк тә инде китәм инде дигән спектакльдә анда без Хази Әхмәтов белән уйнаган идек. Бик авыр булды ул, бик авыр минем өчен, бик авыр булды. Үзлегемнән эшләргә туры килде, мин күбрәк үзлегемнән эшлим. Игә кайткач тырышам нәрсәдер эшләргә. Ул бит сәхнәгә бардың да, менә бүген ой уйнап күрсәтим әле түгел. Тәҗрибә кирәк, өйрәнү кирәк. Бик каты эшләргә кирәк. Менә ятканда да хәтта монологларны сөйләргә тиеш артист. Менә үзенең монологларын йоклаган килеш сөйләп эшләргә тиеш. Менә шушы вакытта. Менә Шәүкәт абыйның бер сүзе бар. Инде автобусларда барганда ди,
сөйләнеп барам икән ди. Миңа бер вакытны бөтенесе караган була, уянып китәм, сәерсенеп ди. Менә артистның шушы менә шушы эш барганда гына нәрсәдер килеп чыга дип әйтүем, менә шушы нитеп инде. Әлбәттә, шушы сдачаларда кирәкне бирәләр инде. Әлбәттә, әз генә җылы сүз әйтсәләр, синнән дә бәхетле кеше юк. Инде берәр начар сүз әйтсәләр, әлбәттә, син башыңны иеп кайтасың инде, җыларга җитешеп. Авыр инде, авыр, шул хәтле авыр. Сәнгать бит ул. Сәнгать бит ул. Менә сез Шәүкәт абыйны да искә алдыгыз, Әлдермешне дә искә алдыгыз. Туфан ага Миннуллинның Әлдермештән Әлмәндәр спектаклендә сез бит ике рольне башкардыгыз бер юл, шулай бит. Әлмәндәр картның мәрхүм хатыны, беренче хатыны, йомшак характерлы, шундый уялчан, Йөзембикә, һәм дә инде Әлмәндәр бабайның шәһәрдән кайткан оныгы, Шаян, Шук, Мут, шул вакытта усал да Гөлфирә. Менә режиссер сезне бер юлы ике рольгә куя. Моның берәр сире бармы, юкмы? Менә ничек килеп чыкты ул шулай? Алар бит әле бер яктан караганда яшь аермалыгы да рольләрдә, һәм дә характерларда. Банда әлбәттә инде бу күбесенчә безнең эш түгел, Марселевиның эше. Ул бирә характерны, ул бирә сиңа задачалар бирә, менә шулай эшләргә, менә шушында әлбәттә Марселеви, ул бит без менә баштан репетиция була. Аннары репетиция вакытында кат чарлый безне. Аннары прогоннар китә. Шушы вакытта инде менә шуннан килеп чыга торган, әлбәттә ул бардыр инде, сез ышанып утыргач, чыккандыр инде нәрсә булса да. Әлдермештән Әлмәндәр спектакленең Рузепа менә феномены нәрсәдә дип уйлыйсыз? Ул барбер ничектер менә театр дигәндә, татар театры бу спектакль иң беренчеләрдән булып бар күз алдына килә. Менә монда мин һәр вакыт Әлдермештән Әлмәндәрнең иң төп нең күрәм Марсель абый, Туфан абый, Шәүкәт абый. Менә шушы вакытта туры килә ишетсе. Шул вакытта Марсель абый куя, Туфан абый яза, Марсель абый куя, ә Шәүкәт абый уйный. Менә шушы эш кеше мин аны һәр вакыт эш имән иттереп күз алдыма китерәм. Әгәр дә менә шушында Туфан абый язса, берәр режиссер, слабый гына режиссер куйса, Әлдермешне былай гына уйнап чыкса, ул Әлдермеш спектакле, Әлдермештән Әлмәндәр спектакле булып чыкмас иде. Без анда бары тик ярдәм итүчеләр. Монда иң мөһиме Туфан абый, Марсель абый, Шәүкәт абый. Менә соңгы вакытларда да андый бәхәсләр булды. Ни өчен бу спектакль яңадан сәхнәгә кайтмый, кайтырмы ул дигән сүзләрдә. Дөрес, аны Туфан Миннуллин исемендәге Түбән Каманың Татар дәүләт театры сәхнәләштерде. Әмма дә ләкин Әлдермешнең бит аның туган урыны, сәхнәсе Камал театры. Ничек уйлыйсыз, менә кайчан да булса бу спектакль Камал театрына кабат менәрме, юкмы? Менә бит хәзер Әлдермештән Әлмәндәрне куярга тамашачының хәтерендә шул калган. Менә нәрсә генә куйсыннар, менә урыс фильмнәрен карагыз, менә Тын Дон, сезгә бик таныш. Мин аны кемнәр генә куеп карасын, аны Франциядә куеп карады, Англиядә куеп карады. Юк. Бездә икенче тапкырда куйдылар. Юк. Benim şuna mavıqqan biz ondan yırak gitəlməyik. Şul xətli Gerasimov, şul xətli anda artistlarını tapqan tipajlar. Birsindən birisi. İng birinci, mənə şuşu Әлдермештән Әлмәндәр babayını tabırğa kirək. Tabırğa kirək Gazrail. Tabırğa kirək rejissor. Lakin şunu qoyğandan da ул Әлдермештән Әлмәндәр şuşu Вакыйга хәзерге заманда яңгырармы, юкмы? Анысы да бик зур нәрсә. Тормышта минем өчен иң авыры өлкән буын артистларыбызның үлеме. Бер карасаң, үлем бит инде ул килә торган әйбер. Беркемдә мәңгелек түгел.
Ни өчен менә шулай үкенечле? Без бит бер нәрсә белән дә ризалашмыйбыз бу дөньяда. Үлем белән дә ризалашмыйбыз. Алар безнеңчә мәңге яшәргә тиешләр. Менә без килеп кергәндә театр гөрләп торган олы артистлардан. Мин аны курыкмыйча әйтәм. Чөнки алар халык артисты сырлар иде. Фуат аби Халитов, Габдулла аби Шамуковлар, Шәүкәт аби Биктимиров, Марсель абилар. Алар бит Фуат абилар, Шамуковлар Ленин ордены алган кешеләр Мәскәүгә барып. Бик зур нәрсә бит ул. Менә алар китә башлагач, мин куркам. Аларны театрда алыштырырлык кешеләр бармы? Аллага шөкер, бәхеткә каршы, алар өстенә, алар ылыгайгач кайтып керделәр Шипкинчылар. Ринат абилар, Равил аби, Дунаев, Наил абилар, Әзгәр абилар. Күрәсеңме нинди кешеләр алар. Бер-береңнән театрны эстафета формасында тапшырып барырга тиеш яшьләр. Менә мин аны күп уйлыйм хәзер. Без нәрсә эшләдек, безнең поколение, безнең шырдашлар? Без нәрсә, без ул артистларның эшләрен дәвам итә алдыкмы, юкмы? Менә безнең бәхеткә каршы хәзергегә хәтле менә Әзгәр аби да безнең белән, Равил аби да, Ринат аби да. Алар безнең белән бардылар. Алар безгә калдырмадылар, үзебезгә генә. Алар безнең белән шушы дәвам иттеләр. Менә хәзер без калдык инде, без алалар хәзер. Без яшьләргә бирдек эстафетаны. Яшьләр алып баралырмы? Менә хәзер яшьләрнең бурычы бик авыр, әлбәттә. Менә буыннан буынга килә торган артистларның эшен дәвам итү, ул бик җаваплылык сорый. Менә буыннар алмашын, Рузия ханым, сез үзегез ничек кабул итәсез? Менә әле әйтеп киттегез, менә үзегезнең килгән вакыты, театрга. Сез ничек килдегез? Менә хәзер сезгә алмашка буын килде. Сездә ниндидер менә бу алмашка килгән буынга карап, аларның эшләренә карап, борчулар бармы? Ниндидер шикләнүләр бармы? Әллә ничектер менә шаныш бармы? Әллә сез менә уйланулардамы? Ул уйлануда. Мин аны әйтер идем. Ул менә хәзер бар. Аллага шөкер, яшьләр арасында бик талантлы яшьләр бар. Менә мин кай вакытны спектакльне уйнаганда чыгаралар, менә бу образга Аюпов, Наил Аюповның характеры. Менә мин аны күрәм. Мин һаман күп образларда элеккеге артистларны күрәм. Менә кыяфәтләре белән, тавышлары белән, сәхнәне тутырулары белән артистның бөтен ярты бәхете сәхнәгә чыкты икән, сәхнәне тутырырга тиеш, халыкны үзенә каратырга тиеш. Бит халык син сөйлисең икән, син сәгатьләр сөйлә, 2 сәгать ярым. Син әгәр дә сәхнәне тутыра алмыйсың икән, алар белән аралаша алмыйсың икән, син аларны үзеңә карата алмыйсың икән, синең ул көне спектакльң спектакль түгел. Ул бар, ул хәзерге вакытта да уңайсыз. Менә кай вакытны уйныйсың спектакль, мәсәлән, Зөләйхаларны уйныйдым инде мин. Яри ханымалар алар комедия. Бит Зөләйха Гаясис Хакиның тып-тыныч тора халык нәрсә аңламыйм, тәнәфестә нәрсә яраталармы, юкмы? Әлбәттә алкышлардан аңлыйсың. Шуннан да халык кул чаба икән, сиңа аягүрә басып, шуннан да аңлаган, кабул иткән. Спектакльләргә сезнең уйнаган, актив уйнаган чорга кайтыйк. Әле менә кайбер режиссерлар кайбер спектакльләрне 1-2 составта эшләр, шулай бит. Кайбер спектакльләрдә дублер артистлар да була бер рольгә. Мәсәлән, сезгә Островскийның Бирнәсез кызында Алсу Гайнуллина белән төп героиня Ларисаны уйнарга туры килә. Дублер буларак икегез әйеме? Барыбер менә тамашачы да һәм дә артистлар үзләре дә алар бар чагыштыра торганнардыр. Менә кем ничек уйный? Аны театр тәнкыйтьчеләре инде алар үз сүзләрен әйтәләр, менә монда тамашачы һәм үзегезнең хезмәттәшләр дип әйтик. Менә мондый рольләрне уйнау ул ни дәрәҗәдә катлаулырак иде дип сорыйсым килә, чөнки барбер күңелдә бар бит, мине бит аның белән бар чагыштырып караячаклар дигән. Эчке киеренкелек
тумый торган идем мондай рольләрне уйнаганда. Эшли башлаганда икебезгә дә бер задачаны бирә Марсель абый, бер мизансценаны бирә. Бөтен нәрсәне икебез ике төрле ала. Барыбер бер төрле алып булмый. Кеше бит бер-берсенә охшамаган. Шулай. Әйе, ул үзенчә китә, эшләп, мин үземчә. Менә күп вакытларда мен бит әйтәм, кайтып эшләйдем. Миңа теге Марсель абый күрсәтә, алсу белән мәсәлән сәхнәгә инде, вакыт калмаса, мин әлбәттә янымдагы партнер урынына урындык куеп, мин аларны Марсель абыйга әзерләп, эшләп бара идем. Шулай эшләргә тиеш тә ул. Әйе, чагыштыру бар, әлбәттә чагыштырулар бар. Ул нәрсәләр дип әйтим инде. Без аны хәзер дә чагыштырабыз. Ул электән элек килгән әйбер. Әлбәттә, әйтәләр инде, син булайрак уйна әле, тегеләй булай. Әлбәттә, монда режиссердан сорыйсың инде. Марсель абый әйтә, беркем сүзен тыңламагыз. Бары тик үзегезнең юлыгыздан гына барыгыз. Үзегезнең күңелегез ничек кабул итә шушы әйберне. Менә мин әйтәм, мин әйткәннәрне эшләгез, ләкин укыганда, сөйләгәндә монологның эченә кирип тырышыгыз дип әйтә торган иде. Миңа истән генә сөйләмәгез ди. Менә моннан гына сөйләмәгез. Монда төшегез ди һәрвакыт. Менә шушы әйберләрне Марсель абый әлбәттә бик күп өйрәтте ул. Ягъни менә бу иҗади көндәшлек дип әйтик, әйме? Иҗади көндәшлек иҗатта тагында үсәргә бер тәргиш бирә торган булгандыр әле. Әлбәттә. Ягъни монда теге ничек күпмедер дәрәҗәдә ярыш ни дә бар бит әле. Ярышта. Шушы вакытта бит әле бу ике кеше булгач, бер көнне бер кеше, бер икенче көнне берсе булгач, вакытта әзәя. Син тизрәк ничектер карыйсың тиене, тукталып бу усып китмәс. Шулай. Ничек булса да эшләргә кирәк дигән әйбер бар, әлбәттә. Бар инде, әлбәттә. Мотивация бар, стимул бар. Бар, стимул да бар. Марсель абый әлбәттә кая гына барсак та, Мәскәүдә дә уйнадык. Баштан алсу уйнады, аннары икенчесендә мин уйнадым. Бик риза булып китүчеләр дә булды Мәскәүдә, министрстводан килгәннәре. Марсель абый инде бик зур рәхмәтләр кирип әйтте инде, миңа бик зур сүзләр әйтте. Әлбәттә, шулда канатландырып җибәрде инде мине. Бер вакытта да теге мине уйнатмыйлар, мине нитмиләр дигән ни булмады. Марсель абыйга рәхмәт, ул уйнатып барды. Әйтегез әле, менә сезне тормышта башкарган рольләрегездән үрнәк алырга туры килгән вакытлар. Ягъни, мәсәлән, сез тудырган образның тәҗрибәсенә таянырга туры килгән вакытлар булдымы тормышта? Кызганычка каршы юк. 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 Берничек тә. Ягъни алар сәхнәдә калды, сез сәхнәдә калалар, мин киресенчә. Мин әле тормышта әгәр дә бу образ уйный инде, менә мин әгәр дә шушындый хәлдә калсам, нишләрим дигән һәрвакыт үземә сорау бирә идем, һәрвакыт. Менә мин бу нидә вакыйгада калсам, нәрсә эшләрим? Менә Зөләйханы куйганда бигрәк тә мин нәрсә эшләрим? Аның урынында булса, мин нәрсә эшләрим? Шукындыру бит инде бу. Бу менә кайтып керәсең анда, мин ул вакытта инде бу Прозат абый, аңа рәхмәтем бик зур инде. Бу минем бик зур трагедия булган вакытта Бирдуланы энем үлеп китте кинәт 38 яшендә. Миңа шушында, менә шушы әгәр дә бирмәгән булса, Прозат абый шул вакытта Зөләйханы, мин бәлки белмим, авыр алган булыр идем, мин бик авыр кабул иттем. Минем үз балам кебек ул энем. Шуңа күрә менә шушы ничектер шушы трагедия, менә мин аны әйтергә уңайсыз булса да әйтәм, ул хәтта миңа ярдәм итте. Шушы Зөләйха образын эшләргә менә. Шуңа күрә менә шушыны уйнаганда мин әгәр дә Зөләйха урында булсам, менә шукындырсалар китеп, менә күз алдыгызга китерегез, хәзерге вакытта шукындыру минем өчен бик авыр булыр иде. Мин ул нәрсәгә бармас идем. И мин Зөләйханы да шушылай күрәм, үзем аркылы кертә идем әле, хәтта һәр вакытта, менә шушы вакытта, шушы әйберләрне тырыша идем үземнән кертергә аларга. Спектакльдә
татар кешесе булып уйнау, татар образын тудыру, әйеме, ул инде безгә ияләшенгән, без чөнки үзебез шушы милләттән, без шул мөхиттә тәрбияләнгән, ул безнең каныбызда. Әле бит бар, мәсәлән, шул ук бинәсез кызны алсак, рус кызы Лариса, грузин хатыны, ике хуҗаның хезмәтчесе, Италия, башка милләт кешесен сәхнәдә гәүдәләндерү, аның өчен нәрсә аркылы үтәргә кирәк? Дөрес җавап бу, чыннан да бу авыр бу минем өчен. Мин башка кеше өчен җавап бирә алмыйм. Минем өчен авыр булды. Ханыма да мин аның теге Ленинград куйган спектакльне дә күргәнем бар иде инде. Аннан соң мин бик үзем кино яратучан, кино караучан. Мин бер кино, әйбәт кино булдым, мин аны 10 тапкыр карарга мөмкин. Шуңа күрә менә бу итальянский, теге Италиядә бит инде гаугалы гаиләдә безнең ике хуҗаның хезмәтчесе дә, менә аларның сөйләшү бөтенләй башка. Теге хәтта мин әйтер идем, Мишәр кызы бездә бар ниндидер темперамент дип әйтим, кызу канлы. Каныбыз уйный, барыбер нәрсә генә әйтсеннәр, бездә менә кызып китә торган бар. Менә грузинда да шушук әйбер бар. Ялгыш кызып китә. Без артистка буларак миндә или Мишәр буларакмы, без ниндидер эмоциональныйрак дип уйлыйм мин барыбер. Бер сүз ялгыш әйтсәләр, мин кызып китәргә мөмкин. Ялгыш нәрсә булды соң әле дип инде нитәм, әлбәттә мин тиктомалдан гына кешегә ябышмыйм, андай нем юк. Нәрсә, ничек? Алай түгел, булай. Менә шушындый әйберләр бар ул бездә. Әлбәттә монда бу киноларның да ярдәме булгандыр, шушыннан өйрәнә идем. Әлбәттә каян өйрәнем. Монда әлбәттә Марсель абый бирә иде, һаман задачаларны бирә иде. Шушаныкыда юк, менә алай итмиләр. Италиялар булай эшлиләр, фәлән итәләр дип, менә шушы әйберләрдә образга әлбәттә режиссер ярдәм итәргә тиеш, бик күп иттереп. Әлбәттә бездә карап тормыйбыз, шуңа күрә без өйрәнергә тиешбез, эзләнергә тиешбез. Туктале, режиссер эшләре безнең белән дигән әйбер түгел. Эшләргә кирәк, эзләнергә кирәк. Шул вакытта нәрсәдер килеп чыга. Син кичкенә генә әйбер алып киләсең икән, режиссер ярата ул әйберне. Менә шулай, давай, менә шулай эшлибез, әйдә. Шулай барыгыз дип әйтә. Авыр, әлбәттә авыр. Безгә сеңгән инде ул татар. Беренче булмый. Рольгә бирелеп кирип китеп, артистлар үзләренчә дә кылана. Мин бу фикерне театр тәнкыйтьчеләренең язмаларыннан күреп алдым, әйеме. Шуннан да бу сәхнәдә була торган әйбердер. Шәхсән сезнең менә үзегезчә кирип китү очраклары булдымы, юкмы? Һәм әгәр дә партнерыгыз уйнаганда сәхнәдә үзенчә кирип киткәндә ул сезгә ниндидер дискомфорт тудыра идеме, юкмы? Чөнки бит инде сез пьесаны беләсез, андагы ничек барасын, сүзләрен, җөмләләрен беләсез. Яшь чакта булгалы иде. Лыгайгач алып китәбез. Опыт җыела бит инде, яши инде. Менә бер әйберне генә алып китәм. Хәзер мин менә бер вакытны уйныйбыз спектакль. Шәшәк букет тора. Минем белән сөйләшергә тиеш, минем партнерым. Шәшәк артына утырган, булай итеп тә карыйм. Шул хәтле ачуым чыкты, но мин аның күзен карамагач нишләргә тиеш? Сыңыннан соң чыккач әйттем. Мин бит синең күзеңне күрергә тиеш, мин синең ничек шәшәккә сөйләп утырырга тиеш дидем. Андый чакларда була. Яшь чакта менә бу яшь чак булды минем. Яшь чакта бик авыр. Хәзер мин күзен күрмәсә дә сөйләм, рәхәтләнеп, ял итеп сәхнәдә нәрсә биргән миңа режиссер. Мин аны хәзер миңа кирәк, хәтта партнер күренсә шул, но кирәк әлбәттә, әгәр дә бик зур трагедиялар, драматический зур, әлбәттә әйберләр уйнаганда кирәк партнердан аерылырга ярамый. Анда аерылмыйлар, анда китмиләр. Беркем, һәрбер кеше үз орнында. Анда ярамый. Монда комик, комедияларда китсә дә ярый, анда әйдә дип. Узын гына бер цитата, әмма мин моны укымыйча булдыра алмыйм, чөнки бу менә сезнең сәхнәдә иҗат итеп, аңа күзәтү ясаган язучыларыбызның берсе Разил Валиев 1980 елда язган булган. Ул зур кайгы килгәндә дә артык шашынып, арлы-бирле чапмый. Илереп еламый, сөйеніш шатлыгында урам буйлап өләшеп йөрмей. Бу нәрсә миңа сәер тоелган, хәтта ошап та җитмәгән иде. Шунлыкта бу Рузияның үз йөзе, үз актерлык алымы, үзе генә тапкан уңышы булган икән. Менә моны укыганнан соң миндә шундый бераз гына фикер туа, ничектер
үзегезнең инде бер кысаларда тоткан кебегрәк язылган кебек. Артык шешелеп китми дигән. Шешелеп китми. Шулай бардымы, булдымы? Мен бик күп репетиция карарга ярата идем. Фат абыйларны, Халитовларны. Менә утырганнар минем белән икәү сезнең белән сөйләшеп утырган кебек кенә. Ничек соң буларның шушылай сөйләшеп кенә матур чыга икән дип. Уйламыйбыз теге, без бит әле баштан белмибез монда сөйләшер икәнен беләбез, но сөйләшә алмыйбыз. Артист тора барагына өйрәнә. Менә әйтәләр бит. Артист җыларга тиеш түгел сәхнәдә. Җыларга тиеш тамашачы. Шығар бір-екі бір-тік яшыңны. Әгәр дә син, тағын шул Зайхаға қайтып түшәмейінді. Әгәр дә мин бақырам екен, ақырмый ул, бір вақытта да бақырмый ул. Ул татар хатын қызы ул. Татар хатын қызына, халқына сіңген ул. Аны ғұмыр бойы басып тұрғаннар, Иван Грозный вақытындық, қалған ул қурқу, татарның қанында қалған, ақырмай, бақырмай, өлгәште ақырып жыламай. Әбет, урыс халқында башқа милләтлерді ақырып жырлайлар, әлләне іштелер, ішләп бітірәлер. Бізде бит йылқилар, шешлерін йылқилар. Бұл мұсылман бойынша бара, дені бойынша барадыр енді біздің. Шиста өлгәште, ул бит ақырып бұлауға, өлген кішіні хөрмәт итәргә кирәк, аны ақырға түгел. Нетіп, шушы әйберләр безгә Марсель абый кат-кат аңлата торган иде, укыган чакта да, Хәким апайда укытты шәхсә. Бер вакытта да акырып, бакырып, шәшелеп, сәхнәдә нәрсә бу кытырып йөри икән дип әйтмәсеннәр дип, шушы әйбер. Шушы тагын бер әйтеп, Галия Бану да уйнап киттем инде. Анасын уйныйм. Анасын уйныйм. Исмәгыйльнең хатын күргәч инде шатлыктан безнең әтинең сеңлесе бар иде, шундый күңеллегенә бер нәрсә шатланып бии башлайды. И хәзер мин шатлыгымдан биеп алдым ирем каршында инде. И миңа яздылар, биергә тиеш түгел бит инде ул. Ул бит ир белән хатын, алар яшьләр әле. Алар бит урамга чыгып шатланып биемей. Иде бит, ләззәт эшләйбез, акырып та кычкырып талабыз, биеп талабыз, җырлап талабыз. Менә шушы әйбердә мин инде ярармый, көлдем генә инде, ярармый тәмне. Но бит тормыш бу, тормыш булгач, нишләткәргә тиеш шатлыгыннан бай егетте кызларын ала, булар да байыйлар, шатлыгыннан биеп инде. Менә шушындый әйберләр дә бар. Әйтегез әле, менә сәхнәдә рольне уйнау бар, һәм сәхнәдә роль белән яшәү. Сезнең өчен айырмасы? Яшәү. Яшәргә яратам. Мин алай торып уйный алмыйм. Яшәү кирәк. Менә ниләр комедиялар уйнаганда да яшәү кирәк. Әгәр син яшәмисең сәхнәдә, син йөрисең икән арлы-бирле генә. Аны хәзер тамашачы сез бала. Бу кичкенә түкмичә, бу арлы-бирле генә йөри. Бары тик яшәү кирәк. Комедия дигәннән, сез бер интервьюзда әйткәнсез, юмор жанрын үнә бетермим дип. Һәм шул вакытта бу юморга хирыслык минем әтиемнән килгән, һәм менә мин юморга хирыслык менә минем балачагымнан бар ул дип. Ягъни сезнең өчен юмор сәхнәдә һәм тормышта айырып карыйсыз аны ничек? Мин аны тормышта яратам, әз генә юмор әйтергә. Мин әни ягына киткәнмен, күбесенчә Исламия апа әти ягына киткән. Шуңа күрә әтидән әз генә килгән юмор тормышта сөйләшергә яратам. Мин юморны аңлыйм, юморны аңламаган кешене аңламыйм, аптырыйм, гаҗәпләнәм инде. Шушыңа күрә, сәхнәдә чыннан да кылана алмыйм мин. Кыланырга кирәк. Менә бер вакытны портфельле кияү инде Нәкый абый Исәмәтнең. Менә нәрсәләрдер эшләргә куша Марсель абый, ялам бит мин бит. Ягъни юмор сезнең амплуаты ул сәхнәдә. Юк. Кылана алмыйм. Артистның иң матур рольләре яшь чакта уйнала. Хәзер инде безгә режиссер биргәннәр белән канәгатьләнергә кала. Ничектер менә күңеле төшкән кеше әйткән кебек, менә әлбәттә. Яшьлек матур чаклар узып китә. Бик әйбәт әйберләр шулай барыр дип уйлыйбыз. Килә вакыт. Күченәсең олы яшькә. Режиссердан көтәсең әйберләр.
Аллага шөкер, менә Фәрит миңа бик матур әйберләр бирде. Банкротта бирдән дә. Карчыкны теге самогон күтәреп килгән карчык. Шушыннан соң менә ак калфагым төшердем кулдан. Илдар Юзефның олы яшьтәге бик яратып уйнадым мин аны. Менә әлбәттә алар минем өчен бик якыннар иде. Ә менә тора-бара бөтенләй әзәя хәзер. Хәзер инде әлбәттә җиңел түгел, уйнысы килә. Сәхнәгә чыгасы килә. Тамашачы белән кара-каршы очрашасы килә. Кызганычка каршы бик аз. Кичкенә генә. Аны нишләтәсең? Монда безнең дә гаип түгел, режиссерның да гаип юк. Ул бит яшьләр сәхнәдә булырга тиеш. Яшьлек. Мин үзем гомер буе яшьлекне яраттым сәхнәдә. Мин хәзер ылгайсам да һаман яшьлекне яратам. Яшьләр сәхнәгә чыгарга тиеш. Аларны карап мин тәм табырга тиешмен. Дөньяның тәмен күреп, тәмен табасым килә мин яшьләргә карап. Шулай да без хәзер инде уйныйбыз. Без хәзер ял итәбез сәхнәдә. Хәзер без уйнамыйбыз да яшьләрбез. Ял итеп бездә бар җыелган опыт, и без әкрен генә уйныйбыз шушлай, ял итәбез. Киләчәккә бернинди план корганым юк. Елга суы ничек ага, мин дә шулай. Әйе. План кырмыйм инде хәзер. Плансыз яшим. Бу плансыз яшәүдә ниндидер яктылык булырга тиеш бит инде барбер. Рузия ханым. Яктылык булырга тиеш. Көтмәгәндә генә килеп чыккалый яктылык. Театрда менә яктылыклар килеп чыга. Бәйрәмгә барган кебек барабыз. Кызым эшләп тора Чулпан. Аның янына керәм. Әзрәк менә әз генә булса да спектакльләр куя бит инде ул. Шушында әни кирип яшьләр белән эшләләр, тел буенча дип инде. Шулар белән эшләргә тырышам. Ул да миңа яктылык. Менә шул килеп чыккан яктылыктар, яныклар. Алар инде үсеп тә китте. Хәзер алар бөтенләй башка тормыш белән яши башлар. Алар да китте. Шуңа күрә менә шушы килеп чыккан яктылыклар белән яшәргә тырышабыз инде. Рәхмәт, Рузия ханым, әңгәмәгез өчен. Шуннан да сез әле безнең театрга кирәк, узак еллар әле эшләргә язсын, яшьләргә үрнәк булып, аларны тәрбияләргә, аларны үстерергә язсын, шулай бит. Һәм аларның иҗат югарылыкларын күреп, шатланып, аларның уңышларына шатланып яшәргә язсын. Амин, амин. Сезгә. Бик зур рәхмәт үзегезгә чакырганыгыз өчен.